العالمين. Илаһи амин, әлхәмдүлилләһ, вәссәлату вәссәламу аля расулилләһ. Аллаһ әдә кылган җомга намазларыбызны, кылган тәсбихларыбызны, догаларыбызны үз хозурында кабул, мостаҗаб, риясыз гамәлләрне бар кылсын иде. Башланып киткән ошбу һиҗри елларның, Раббым, хәрам айларын, изге мөкатдәс шәрәфәтле айларын безнең өчен хәерле кылып, ошбу еллардан, ошбу айларда үзеңнең ризаңа ирештерә торган изгелекләр, яхшылыклар, гамәл-гыйбадәтләр кылуыбызны күңелләребезгә салып, башкаруыбызны исә җиңеләйтсәң иде. Дөньядан иман белән үткән, үткән газиз әти-әниләребезне, бабай-әбиләребезне, ир-кыз туганнарыбызны, ошбу мәхәлләгә нигез салган затларның, хосусый рәвештә Габдулла углы Шамил абзыебызның рухларын шат кылып, һәрбарчасын, йа Раббым, кабер газапларын күтәрсәң инде, каберләрдә булган җәһәннәм пәрдәсен ябып, оҗмахтан тәрәзә ачып, җаннарына, рухларына кыямәт көннәрендә хәтле оҗмахтагы урыннар, җәннәттәге урыннарын сөенеп, шатланып карап ятуларын насыйп кылсаң иде. Безләргә, йа Раббым, саулыклар, сәламәтлекләр насыйп кылсаң инде һәм дә, йа Раббым, дәвасы булмаган авырулардан безне сакласаң инде, шулай ук, йа Раббым, йогышлы чирләрдән һәрбарчабызны ерак тотсаң иде. Мәчет нигезләренә вә гайре урыннарга биргән тапшырган җомга хәер-сәдакаларын, иганәләрен, йа Раббым, кулларыңнан кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң инде, биргән тапшырган хәер-сәдакалардан, күрсәткән матди ярдәмнәрдән хасил әҗер-савапларын атап биргән газиз туганнарыбызның, кардәшләребезнең рухларына бүген көннәрдә вә кичәләрдә, рухларына рухи бүләк, рухи азык, каберләренә нур, җаннарына оҗмах тәгамнары, җәннәт ризыклары буларак ирешүләрен насыйп кылсаң. Амин. Аллаһумма раббана атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнә вә кина азабан-нар. Вә саллаллаһу тәгалә аля хайри халкихи Мухәммәд вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн би рахмәтикә йә әрхәмәр рахимин.